Жылма КВ командасы қаршы алабыз. Сарман, туған яғым. Ярый, кәйфләр нишік сізнің? Қыздырға әзір ме? Әзір, әйбәт. Рәхмәтләрегізні кімге білдірәсіз? Район башлығы Фәрит Мүнәвирұлына білдірәбіз, администрацияға білдірәбіз, яшьләр іші бөлігіне білдірәбіз. Хам енді әби бабайларға рәхмәтімізді әйтіп кетеміз, ұнықларны қарап тұрған үшін. Ярый, әйдәгіз, қыздырғыз, алға сәхнәгә. Сарман районы. Xayrli kеш qozon! Sizning olda Sarmanның atqazanmаған мәңгі жиылмас командасы Марат, Sarmanның ең hürmetli kişisi, çünkü o o'qituvchi, komandamizning ең xayrli kişisi, çünkü o o'qituvchi Nikolay. To'xtaylik qo'li, bizning Eyda shoirda azroq sportivniyroqlar o'ynaydi. Вот. Жігітлер, біздің шығыш 3 күн секунд болашақ. Нишләп инде тагын? Буксанала жиып тұра алмаймын бөтен. Менә ичмасам. Һәм дә инде безнең иң гүзәл шәхесебез Алина, ул безнең командага постель ашалакты. Чөнки ул Маратның хатыны. Һәм шушы состав белән без башлыйбыз. Sarman kibetinde bolgan hal. Assalamu alaikum. Ва алейкум ассалам. Сосискаларыңыз халал мекен? Сосискаларыбыз халал. Һәр көн мулла килеп тикшереп китә. Йомыркаларыгыз? Йомыркаларыбыз да халал, тавыкларыбыз туп-туры кыйблага карап салалар. Бу ни? Басама. Ай. Баса сала. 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 Доңгызныка. Доңгызныка. Менә доңгыздан менә әйтер кисеп алынга. Нәх шулай иттереп киселеп алган. Менә ул доңгызның атасы да доңгыз, анасы да доңгыз булган. Күбрәк әйтәм әле, аның бабасы да доңгыз, әбисе дә доңгыз. Менә халал. Халал. Ай, бер 500 грамм менә. Sarmanыбызның гөрләп торган паркларыбызның берсендә булган хәл. Сәлам. Исәнмесез? Ояласыңмы? Оялам. Ояласыңмы? Оялам. Ояласыңмы? Оялам дип битте. Жүлер. Нормально я. Егет, ояласыңмы? Хәзерге яшь гаиләләр балаларына дини исемнәр бирәләр. Һәм киләчәктә мәктәпләрдә шушындый класс очратырга мөмкин. Исәмсез балалар? Исәмсез. Барыгыз да килдегез микән? Барлап китик әле. Ислам мондамы? Монда. Иншалла. Миндә. Муса килдеме соң? Муса бүген килмәде. Аллага шөкер. Мин монда. Классыбызга яңа укучы киләчәк. Исеме Илнар. Нәрсә көләсез? Илнар, субханалла, машалла ебеш ул. Ахмаклар бирмен бит сезгә. Сарман жиылма командасы, жюри әгъзалары, сезгә карыйбыз. Нинди смайликлар куерсыз бу юлы. Ришат елмаям, Татармалай елмаям, Тәбрис. Айвас, менә шулаймы? Уразада кальян ярамый. 3 смайл моңсу егетләр, кызлар. Менә шулай булды инде. Туктагыз, әйдәгез. Тыңлап китик. Жігітлер, қызлар өпкелемегіз. Менә шундай бик матур башланды. Яқшы, рәхәт, но азағында тамамлый белмәдегез. Әзгенегенә әзерлек җитеп бетмәгән. Менә күңелле итеп башында кебек тамамласагыз, менә барыбыз да елмаеп торалар. Сезнең дә кәеф төшмәде. Ярый, аңладык, егетләр. Ишек алдына.